Быел лагерлар коронавирус үтеп кыралмаслык итеп оештырыла. Балаларның көнгә 2 тапкыр температурасын үлчәп, бүлмәләрне һәр даим җилләтәләр. Әйдәманнарны тыс биргәннән соңна кертәләр. Алар битлек һәм перчаткалардан эшли. Балаларның ялларын файдалы һәм имин итеп уздыру безнең төп бурычыбыз. Лагерләрен эшчәнлеге Роспотребнадзор таләпләре нигезендә башкарылды. Пандемия сәбәпле кертелгән чикләүләр аркасында быел нибары 46 000 бала гына ял итә ала. Бу узган ел белән чагыштырганда 4 тапкыр азрак. Мәктәп яны палаткалы лагерларны ачу һәм Кара диңгез буенда ял рөхсәт ителми. Быел җәй дәвамында ковид очрагы теркәлмәде бер тапкырда, әмма дә ләкин төрле урызы шулары булгалады. Безнең инде һәрбер лагерда медиклар эшләделәр. Алар инде һәрбер случайны, һәрбер баланы контрольдә тотып, аларны яки изоляторга, яки инде скорый белән тапшырып, ситуацияны чыктык инде. Коронавирус белән бәйле хәл. Икътисади яктан да катлаулы ел булуга карамастан, республикада балаларның җәйге ялы программасы кыскартылмый. Быел 23 лагер цикләндерелә. Кама Тамагы районында Бурширдә ир-яңа лагер төзелде. Кама Артега лагере Россия Артегының филиалына әйләнде. Я один раз был в Артеке, поэтому пионером, но у вас круче, чем в Артеке. Лаештагы йолдызлы лагерын хәзер балаларда танымый торачак, биредә ел әйләнәсе ял итеп була. Шортлар яхшымы, кызлар? Нормально. Быел көзге һәм кышкы каникулда 45 лагер эшләячәк, шуларның 14 мәктәпләрдә, калганнары җылыта торган шәһәр яны ял урыннарында. Шулпан Касымова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.